Ошолайша Мәскәү сүзе беренче тапкыр 1147 елда Ипатов ел язмасында телгә алына. Тарихчылар әйтүенә караганда, Ака елгасы ярларында татарлар инде 9 гасырда гомер сөргәннәр. Мәскәү елгасы аръягында бүгенгәчә Большая Татарская урамнары, зур һәм кече татар тыкрыклары бар. Күп кенә ел язмаларда, тарихи әсәрләрдә Кремль, Кремник дип берничә тапкыр телгә алына. Кремник төрки тамырдан, крем һәм нык, ягъни ныклы корылмага крем дигәнне аңлата. Инде аны һәрбер манарасы хакында сүз алып барсак, әлбәттә без тагын татар сүзләре табачакбыз. Әмма сүз Кремль түгел, шушы Мәскәү җирлегендә яшәүче халкым турында. Сибелгәнбез, таралганбыз, күпме халык. Табышканга бәхет тоеп, без куандык. Йөрсәк тә без милләт диеп уттай янып. Без үлмәдек, без уйландык, без уяндык. Гасырлар чылбырын күздән кечерсәк, халкым тарихында бик күп төрле язмышлар табарбыз. Тарих китабына көн сайын яңа бит өстәлә. Көн сайын әлеге урамнардан агылган халык матур киләчәгенә омтыла. Кем белә, бәлки менә хәзер безнең каршыбызга татар кешесе атлыйдар. Мәскәү шәһәрендә алар бик күп. Горур, тырыш татар халкы. Кояш чыкканчы зихенен җыеп эшкә чумучы, күңел җылысын биреп хезмәт итүче, үз милләтенең йөзек кашы булырдай шәхесләр. Азат Габбас улы Валиев шундыйларның берсе. Мәскәүнең җирасты эшләре махсуслаштырылган идарәсе генераль директоры, танылган җитәкче, атказанган төзүче, Россия һәм халыкара тау эшләре гильдиялары әгъзасы. Ул җир астыннан йөзләшә чакрым юл үткән. Аны Россия һәм чит илләрдә тау тишүчелек эшендә өр-яңа техника һәм технологияларны беренче үзләштерүче, эшкә җигүче буларак таныйлар, хөрмәт итәләр. Ул йөзләгән кешегә эш бирүче дә, алар арасында билгеле милләттәшләребез дә бик күп. Татар халкын иң тәртипле халык дип күрәм мин. Иң тәртипле, иң тырышчан кеше дип күрәм. Менә безнең эшләрдә, безнең эш бит инде физически авыр эш, җирасты эшләре. Менә мин эшләгән вакыт түгеле, бөтен татарлар бригадир булалар, бөтен передовиклар булай татарлар. Шахтада эшләгәндә шулай татарлар, и вот Москвада шулай татарлар. Татар кешеләр алар иң тырыш кешеләр дип күрәм мин алар. Иң эшчән кешеләр дип күрәм. Иң дуслар кешеләр, и берсен-берсенә вот помогай, булыша торган кешеләр дип күрәм татарлар. Нәкъ менә шул хезмәт сөюче халкыбызга лаек буласым килә ди ул. Азат Габбас улы Валиев меценатлык традицияларын яңартучы, милли мәдәният һәм сәнгатькә булышлык итүче кешеләрнең берсе. Мәскәү Сабантуе татарларның әһәмиятле бер генә чарасы да аның спонсорлык ярдәменнән башка үтми. Ул Татарстанның Изге Кол Шәриф мәчетен төзүдә дә зур өлеш керткән. Чын мәгънәсендә олы җанлы кеше. Коръәндә әйткән, бүлешергә дигән, үзеңдә булганны, тапканны ничә яшен бирешергә дигән. Ну, менә мин шуларга шул тырышам мин һәр вакытта күп, менә даже не то что мәчетләргә, чиркәүләргә дә бирергә, храмнарга бирергә тырышам. Мен хат килеп тора, барсына ибәреп торам, булдырганча вообще. Ну, күңелемчә үз кеңле машина, менә шулай ярдәм итәргә кирәк кешегә. Безнең әни мескән мәрхүм әйтә иде. Кеше бакчаңа таш белә берсә, сенең бакчасына ипи белә бер дия иде. Менә бидем шунда ки, әти дә безнең бик шулай булыша торган кеше дә, ул таза тормышлы торды. Бидем шул алардан, шул нидән, шул нәселдән, әти белән нидән бирелгәндер инде шулай. Аның меценатлыгында туган авылы Татарстанның Норлат районы Яңа Әмзә аерым бер урын алып тора. Ул ата-бабалары җиренә сагынып кайта. Саф күңелле, затлы Азат әфәнде Морза нәселеннән. 9 буынын белгән, өйрәнгән шәхес үз балаларына да, руларына карата горурлык хисе иңдерә. 2 малаем бар минем. Алар шулай минем кебек шул Горный университетны бетерделәр. Икесе дә. Минем янда эшләр, минем белән без бергә эшлибез. Ну, алар миңа кажется, мин аларны шулай өйрәттем, шуларның шул эшчән булырга тиеш икән. Булат белән Ринат тормышта үз юлларын табарга булышкан әтиләре белән горурланып яшиләр. Гаилә бәхет ачкычы ди халык әйтеме. Азат әфәнденең тигез тату пар канат астында үскән уллары затлы нәселенең дәвамчылары. Мәскәү гөрли,
Кешене әз генә булса да көзнең матур төсләренә, сафлыгына, хуш исенә чумдырасы килә. Туптатып кара, булдыралсаң. Ә менә каланың читендә көзге яңгыр тамчыларына ирек биреп, тальян моңы яңгырый. Күңелгә әйтеп бетергесез хисләр дулкыны бәрә. Әйтерсең, без туган илебез Татарстаннан йөзләгән чакрым ераклыкта түгел, ә ниндидер тылсым аша ачылган ишекнең икенче ягында гына. Искиткеч матур тальян гармон сезнең кулыгызда. Шундый моңлы итеп уйныйсыз. Аның үз тарихы бармы? Каян килде бу гармон сезгә? Каян алдыгыз аны? Менә бу тальян гармон миңа Казанда тора торган дустым Рим Шафикович бүләк иткән иде. Ул менә бу гармоннар ул вакытта, аны бу гармонга инде 6-7 ел, ул вакытта әллә 4, әллә 5 гармон гына шундый дип сөйли иде Рим Шафикович. Аны Башкириядан бер баба ясаган заказ белән шулай. Азат әфәнде, әйтегез рәхим итеп, менә бу татар моңы, татар кие нәрсә бирә сезгә? Яшьлегем көн бетшерә. Яшьлегемне урамда уйнап бергән вакытларны, кызлар янына йөргән вакытларны, аннар күбрәккә көтү киткән вакытларны шу. Аннары армия киткән, особенно менә калган, күңелдә калган яшь вакытта, малай вакытта, 45-нче елларда, 44-нче, 42-нче елларда сугышка зада торган идек. Абыйларны, абзыйларны күбесен. Алар китәләр эшләп киткәндә кыркапка төбеннән кул булдап, булкып, кул селкеп, сөлгеләр селкеп китәләр. Сау булыгыз, я кайтарбыз, я кайтмабыз, сау булыгыз туганнар дип. Менә именно алар менә шул кин уйныйлар, шул авыл килә аталабы, бу яңа әмзә авыл килә атала. Дип китәләр. Азат әфәнденең тальян гармоны аша сыкрап чыккан күңел моңы безне төрле халәтләргә кертте. Кисезләнеп торган күңелебезнең теләгән ачкычын табып, әлеге гаиләнең асылына төшенәсе килде. Икенче бүлмәдә иренең күңел сәфәренә кушылып, Розалия ханым чигү-чигә. Ул төсле җепләр аша бәхетле тормыш йомгагын сүтә. Азат гармонда уйнап күңеленә тынычлык таба. Ул яшьлегемне, уйлым яшьлегемә кайтам ди. Ә мин инде менә шулай уйланып, шигеп, һәрбер кадаган инәмне тарткан җибемә карап, күпме узган гомеремне, шатлыклы, бәхетле, шундыйларны уйланып, шулай шигү-шиккәндә уйланыла. Туган якларыма, туган илемә менә карыйсың, менә бу табигать күренешенә. Менә монда бит карыйсың, нәк авылдагы икебек су буенда менә ут янган төнге табигать, кар. Авыл искә төшә, күзгә яшьләр килә. Үзеңнең туган ягың, туган телең, туган халкың онытылмый ул. Барыбер кайда гына яшәсәң дә, урыс арасында яшәсәң дә, барыбер ул күңелдә барсы да. Җырлау белән җылау сүзләре тикмәгә генә аваздаш түгелдер. Туган якларыннан бик еракта, Мәскәү җирлегендә төпләнеп узган гомерләренә канәгать булып яшәгән әлеге гаиләгә сокланмыйча мөмкин түгел. Әле бит алда күпме чигелмәгән матур вакыйгалар, җырланмаган җырлар. Менә тормышның безнең кызыгы икән шул ул. Өйгә кайтасың, өйгә кайтканнан соң сине каршылалар, көлеп каршылалар, чәй куялар. Менә шунда гаилә белән тынычланып китәсең. Ике малайларың белән шарашканнан соң, сөйләшкәннән соң, аннар асылын менә оногың белән бергә утырганнан соң, бабай дәвәт итеп әйткәннән соң, шуннан да зиндаданың тәмлесе кызыгы юктыр инде. Ират үй төзергә тиеш, агач утыртырга тиеш. Ну, семья сакларга тиеш. Моң узатып килгән, ул җыр белән шахталарга да төшкән, тауларга да менгән, иң мөһиме үз йөзен саклап кала алган. Нәкъ менә шушындый Валиевлар гаиләсе кебек. Туган илем кайттым мин талпынып, туган халкым сезне сагынып. Югалтмагыз татулыкның бер бөртеген, йөзне тотып мул тормышка яшик бүген. Татар дигән уйны күңелләргә салыйк. Без үлмәдек,
biz uyandık, biz uyandık. Ak erimler, nazlı güller bir bakşada, tüplerinden ayırmağız ni çıksa da. Xətir de var, kileşegin uyduğu xalıq. Biz ölmedik, biz uyandık, biz uyandık. Hürmetli tamaşaçılarımız, biz hazır Nazife Hanım bilen Naq Мәскәүнең үзәгендә, кашандыр монда татарларның килеп урнашкан урыны бу. Шулай бит, Назифа ханым. Билгеле, монда бик матур шаралар да көтелә. Менә шул хакта да сөйләп китсәгез иде. Әйелесіне, әлі мұнда бұл зур татар тықырығы, тылмашлар тықырығы олар баршылы татарларының мұнда болғанлығын көрсәті. Анан соң шу урамнан жырақ түгілгіне өте большай ардыңқы, зур ардыңқы урамы. Ол алтын урда білән Кремльні бәйләп тұрған урам. Чөнки ол урамнан Кремльге барып жетесің. Әміне енді нендей вақиғалар боласы турында нәрсе әйтәсім келе, Ғабдулла Тукай бір қашында Мәскәүдә болмаған. Лекин мәскәүлеләр Ғабдулла Тукайға хайкел қуярға жиыналар. Hem indi anın hatta maketi de işlengen, menenin maketi. Şuşulay hem ol naq, mene şu urunda duracak. Allah versə. Әйе, аны шулай дип карар кылдылар, чөнки безнең монда йортка инде 5-6 адым гына кала безнең мәдәни үзәккә. Шушылай итеп безнең Мәскәүбез әле Тукайлы да булачак, Алла бирсә. Хәзер без Мәскәү шәһәренең кече татар тыкрыгында. Монда татар халкының горурлыгы булган Асадуллаев йорты урнашкан. Октябрь революциясына кадәр аны үз акчасына һәм Мәскәүдә яшәүче татар халкыннан җыелган ирана хисабына татар сәүдәгәре Асадуллаев төзеткән. Бүгенге көндә әлеге йортта татар милли мәдәни мөхтәрияте урнашкан. Үз ана теленә, гореф-гадәтләренә, тарихына битараф булмаган милләттәшләребез матур чаралар уздыралар. Иң мөһиме, киләчәк буынга татар халкының асылын җиткерәләр. Китапханәдә көн сайын Татарстан Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты ярдәме белән тупланган китаплар яңа дусларын таба. Кем татар телен ярата, кем Татарстанны ярата. Шулар килә инде, монда шулай ял итеп үткәзәбез. Ветераннар килә, үткәзәбез концертлар. Мәскәүнең татар милли мәдәни мөхтәрияте бинасында урнашкан Идел ресторанының ишекләре һәр вакыт ачык. Монда килгән кунаклар рәхәтләнеп татар моңына чумалар һәм әлбәттә милли ризыклардан авыз итәләр. Мин тамашачыларга үзебезнең үзгә салатны тәкъдим итәсем килә. Ул Татарстан салаты дип атала. Башта тавык итен кыздырабыз. Тавык кызган арада яшел кыяр турыйбыз. Kıyar, kara җимеш, яшел борчак, шикләвек салабыз. Хәзер барсында бутыйбыз. Майонез салабыз. Татарстан салаты әзер, халкыма тәмле ашап, муллыкта яшәргә язсын. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без сезгә хәзер шушында килгән кунаклар белән очрашу мөмкинлеге дә тудыра алабыз. Гафу итегез, без сезне бер генә минутка борчысак, ачуланмассызмы? Менә мин сезнең бик матур татарча әңгәмә корып утырганыгызны ишеттем. Үзегез белән таныштырып китегез әле. Мин Рушан, менә минем дуслар Будамир, Бугульшат, Байдар. Мин биредә якын торам, татар урамында торамын. Бу йортта үз вакытта менеке абием укыды. Бик яратабыз бирегә килергә. Яшьләр татар милли мәдәни мөхтәриятендә еш булалар. Мондагы китапханә узган чаралар аларга телне өйрәнү өчен бик нык ярдәм итә. Безнең халык ул бит олы халык, матур халык. Аның безнең тарихы, татар тарихы, бай тарихы булды. Аны белергә кирәк. Каян татарлар килде, ничек алар традициялар бар, ничек алар теле бар, ничек сөйләштеләр теге вакытта, ничек алар бу көннәрдә сөйләшәләр. Не хотелось бы, чтобы следующее поколение
то вот поколение, которое будет зависеть от меня, Ана телен өйрәнүгә күп көч куям. Минем киләчәктә балаларымның сорауларына татарча җавап бирәсем килә. Просто там Саша и Сережа. Почему их зовут татарскими именами? Они будут задавать эти вопросы, и я на них постараюсь отвечать по-татарски. Есть такая поговорка у англичан. Это тот народ, язык которого я преподаю в институте. Сколько языков ты знаешь, столько раз ты являешься Инглиз человеком. халкында бер әйтем бар. Күпме тел беләсең, шул хәтле син кеше. Минем теләгем шул. Телләрне өйрәнү иң беренче ана теленнән башлансын иде. Конечно. Пожелать этого всем. Күпләр Мәскәүдәге Татарстан утрауы дип атап йөрткән бина ерактан күренә. Билгеле, асылда ул вәкаләтле вәкиллекнең офисы гына түгел, ә кунакчыл йорт. Монда татар халкының асыл егетләре һәм кызлары матур гамәлләр хакында фикер алышырга җыелалар. Безнең халкыбыз затлы, шулай бит. Менә шундый затлы егетләребез безнең тапшыруыбызның үзәгендә. Мен сезнең белән бик килешәм, чөнки халкыбыз бик бай. Зыялылар ягыннан да, эшмәкәрләр ягыннан да. Аны махсус статистика санап караганы юк. Менә 100 мең кешегә санап карасаң, безнең спортсменнар да, эшмәкәрләр дә, сиясәтчеләр дә bütün ülkede bizim halk birinci orunda bara diye söyleyeyim. Bizim her bir ülkede halkımız tırışlığımız genofondga yazılgan. Ol bugün indi mene hazır eylene şuşu neticelerge. Bugünkü bizden geroyimiz Azat Gabbasiç turuna söylegende de bu bir şulundik kişilerin misalına. Bu özünü-özü yasagan tatar kişilerin birsigine. Şuna göre Tatar halkının zatlı, ziyalı zatların özünü-özü yasagan kişilerini biz saklarga tiyişmiz. Hem onlar bilen gururlanıp, onlardan örnek alıp yaşarga tiyişmiz. Halkım big bay bizden. Бу хакта вәкиллектә хезмәт итүче милләттәшләребез яхшы аңлый. Һичшиксез, мондагы егет кызларның эшчәнлеге хакында сөйләп тә күрсәтеп тә битереп булмас. Сәяси, икътисади мәсьәләләр, халыкара эшләр һәммәсе дә нәтиҗәле. Иң мөһиме, халкыбызның таянырдай, үрнәк алырдай шәхесләре, алдынгы карашлы яшьләре бар. Kardeşlik деген яшьләр оешмасында 200-гә якын яшь татар яшьләре бар. Буларның яңарак кына мен Аларның оештыру комитетларын кабул иттем, 30-га якын кеше. Барысы да саф татарча сөйләшә. Бергә тормыш алып баралар, бергә футбол уйныйлар, бергә укыйлар. Менә шушы яшьләргә бик зур өметем бар. Чөнки булар татар жанлы, рухи жанлы һәм төрки жанлы Мәскәү татар яшьләре. Безнең төп максат татар яшьләрен бергә җыярга, безнең милли булган гореф-гадәтләребезне сакларга, аларны үз арабызда яшәргә һәм бер-беребезгә ярдәм итәргә. Ул үз милләттәшләрең белән очрашып, рәхәтләнеп татар телендә сөйләшеп утыру кичләре шуннан да күңелгә бик яхшы иде. Һәм менә кайбер кешеләргә хәзер бүгенге заманда бу бердән-бер мөмкинлек татар милли һәм дини традицияларны, дөньяга карашларны онытмаска. Шуңа күрә инде тырышабыз күбрәк кешеләрне чакырып, күбрәк кешеләр белән аралашырга. Bütün оештырылган чаралар, алар бер кеше белән, ике кеше белән оештырылмый. Алар бөтенебез белән оештырыла. Мәсәлән, бер кеше анда ашау хәзерлиме, икенче кеше конкурслар әзерлиме, һәм һәр кеше үз катнашын сизә. Менә безнең кардәшлегебезнең кардәшлек нокта.ру дигән сайты бар. Без ни өчен җыелабыз, без нәрсә белән яшибез, безнең принципларыбыз нәрсәдә. Һәм ул яктан безнең сайт шулай ук бик әһәмиятле нәрсә, бик әһәмиятле чара. Чөнки безне танымаган, безне күрмәгән, Татарстанда булган, Рәсәйнең башка төбәкләрендә булган кешеләр безне шул сайт аша таный ала. Ул безнең йөзебез. Киләчәктә дә шулай ук бергәләп җыелышырбыз. Гаиләләр белән, инде эшли башлагач, инде зур кешеләр булгач, һәм әлбәттә үзебезнең балаларыбыз өчен дә мондый мөмкинлекләрне тудырырга тырышырбыз. Һәм Мен шын күңелдән ышанам, монда да төпле һәм көчле татарлар булачак Мәскәүдә. Татарстанның монда бер аягы булачак. Татарстанга ярдәм итүче һәм Татарстан белән бергә бер төрле уйлаучы кешеләр булачак. Һәм без бер-беребезгә шулай булыша, Татарстаннан килгән, төрле төбәкләрдән килгән кешеләргә ярдәм итә, көчле халык булып калырга тырышырбыз.
Кардәшлек татар яшьләре оешмасы Рәсәй Халыкара дуслыгы университетында оешып киткән. Алар әледән-әле матур чаралар уздырып торалар. Изге Рамазан аенда үткән ифтар кичәсендә безнең иҗат төркеме дә катнашты. Бу кичәләр бик кызык үтә, моң белән һәм моңа дәлил булып, сезгә турайда без уйнап җибәрәбез. Дөрес юлга өндәү, чакыру һәм үзебезнең милләтебезнең гореф-гадәтләрен онытмау бу бик мөһим эш. Шуңа күрә минемчә безнең мондагы кешеләр дөрес юлдан бара һәм мондай кешеләр булганда минемчә безнең татар халкыбызның киләчәге бар димәк. Татар кызларына өйләнергә, татар яуга чыгарга тырышабыз һәм татар телендә үстерергә тырышабыз балаларны. Очень счастлив, что в Москве существует, скажем, такая татарская диаспора, которая... Мәскәү шәһәрендә татар яшьләре шундый матур кичәләрдә, күңелле чараларда еш очрашалар, аралашалар. Мин алар белән бергә булуыма бик шат. Очень тепло общаемся, и я думаю, что у татарского народа и в Москве, и по всей России огромное будущее. Мәскәүдә яшәүче татар яшьләре исеменнән халкыбызга булган сәламебезне Габдулла Тукай сүзләренә халкыбыз иҗат иткән Тәфтилләү исемле җыр аша җиткерәсебез килә. Мөкаддәс моңлы сазым уйнадың син ник бик аз син сынасың мин сүнәмен айрылабыз ахырысы син сынасың мин сүнәмен айрылабыз ахырысы. Көй күңелнең моңы дип дөрес әйтәләр икән. Менә шулай Мәскәүдә моң озатып йөрде безне. Җаныбызга рәхәтлек алып кабат юлга кузгалдык. Мәскәүнең Казан вокзалыннан юлга чыккан яисә моннан кузгалган халкымның исәбе-хисабы юк. Аларның һәммәсен әлеге матур мәхәббәт бина каршы ала һәм озатып кала. Аның проектын 1912 елны күренекле архитектор Щусов башкарган. Ул аның төп керү юлын Сөембикә манарасы рәвешендә эшли. Ә инде очындагы канатлы йылан авторның иҗади табышы. Канатлы йылан Зеланд Казан шәһәренең борынгы гербы. Зеланд компас ролендә үти. Әгәр угы дөнья кисәкләре юнәлешенә күрсәтсә, вокзал манарасы очындагы ук поездларның көнчыгышка, Казанга таба хәрәкәтен күрсәтә.